Табиғат көйсізліклері келесі оңышқа қымаша оламай. Көп кіна құжалықларда язғы қыр ішлерін башлап жіберділер. Әліге жер дымлы қойбір құжалықларда өсімліклеріні тоқландыруда авиациядан файдаланып бола. Басуларға ошламаны самолетлардан септірәлер. Bakırçı хуҗалыгы игенчеләренә шактый мәйданда бертик шәшәргә кирәк. Шәшү техникасын кыштан ук әзерләгәннәр. Хәзер басуларга минераль ашламалар кертәләр. Посевная радует, что если хорошо отсеемся, значит все хорошо у нас. Язгы кыр эшләрен авиация ярдәмендә башлап җибәргәннәр. Һава шартларына бәйле рәвештә әлегә җиргә техника керә алмый. Шуңа күрә туфрак өчен кыйммәтле аммиак селитрысын һавадан сиптерәләр. Быел яхшы урожай көтәбез. Яхшы иген көтәбез. Алла теләсә диләр. Менә игеннәр ничек әйтим, яхшы хәлдә калдылар. Кескенедә яңгырлар булышты. Хәзер менә бөтен азимый бытайны веш карадык. Уже вторичный кореннар бар уже. Тәтеш районында 2000 тоннаға якын сабан культуралары орлыклары эшкәртелгән. Һавада 3-12 самолет эшли, ә басуларда 10 туман машинасы. Бертикле культуралары кукуруз һәм шикәр чигендәре 55 мең гектардан артык мәйданда чәчелергә тиеш. Табигать көйсезлекләренә карамастан, кыр эшләрен нәтиҗәле башкарып чыгарга өметләнәләр. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Ярков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Тәтеш районы.